Ринат Рахматуллин! Ринат Рахматуллин! Ринат Рахматуллин һәм аның иҗат төркеме. Хөрмәтле тамашачыбыз, һәм инде бүгенге көнне 3 сәгатькә якын намуслы хезмәт белән сезгә күтәренке кәеф бүләк итә кабаттан таныштырып китәсез килә. Ринат Рахматуллинның биючеләре. Алия Ильяс, муж и жена. Номерлар җырчы кызыбыз Чулпан Низамова. Чулпан Низамова, не замужем. Автор башкаручы баянист егетебез Нияз Сафиуллин. Почти разведен. Тавыш операторы Дамир Гатипов. Дамир Гатипов, Кыркызы. Әле дуслар, ничә сәгать буе безнең тузга язмаган сәхнәләрдә сезнең башларыгызда батырды икән. Безнең сәхнәдә тура-сура чыгарып кертеп торучы үзе чупа-чупас. Үзе җиде бала атасы. Үзе Татарстанның атказанган, Россиянең халык артисты булырга гомере буе хыялланган. Алып җиребез Ринат Әхмәтов! Ринат Әхмәтов! Сез рәхмәт, рәхмәтләр. Һәм инде бүген сезнең күңелегезгә үтеп керә. Үзенең дәртле моңлы җырлары белән йөрәгегезне яулап алган, телегезгә дәва, җаныгызга сихәт өстәп, иң популяр автор башкаручы, күп кенә популяр җырларның авторы, биш тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты, үзенчәлекле тавыш иясе, яңгырларны туктатучы, карларны яудыручы, сез яраткан, без хөрмәт иткән Ринат Рахматуллин! Ринат Рахматуллин! Ринат Рахматуллин, Туган иҗат төркеме. Соңгы сорау булса, соңгы сорау. Әйтимме? Сорыйммы? Кирәк, кирәк. Сезгә концерт ошадымы?